Яңалыклар чыгарылышы өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Иске асфальтны былтыр салдырганнар, яңасын әле дә җәймәгәннәр. Гыз бистәсендә яшәүчеләрнең проблемасы кайчан хәл ителер, Гүзәл Шихапова ачыклады. Республикада туган телне өйрәнү буенча бәхәсләр куйра. Шулда төрле милләт вәкилләре әлеге мәсьәләгә карата үз фикерен белдерде. Шәһәрдәшләр мөфти Камил хәзрәт Самигуллин белән бергә авыз ачты. Шулда гомумшәһәр ифтар мәҗлесе үтте. Гыз бистәсендәге 6-нчы комплекста иске асфальтны узган ел салдырганнар, яңасын әле дә җәймәгәннәр. Бу хакта Чаллы ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшләребез хәбәр итте. Ремонт ишек алдына тәмамланмаганы бу урам себерүчеләрнең эшен кыенлаштыра, машина йөртүчеләр өчен уңайсызлыклар тудыра. Яңгыр яуган саен су да шунда җыелып ята. Ремонт кайчан төгәлләнер, Гүзәл Шихапова ачыклады. Асфальтның иске катламын салдырганнар, яңасын җәймәгәннәр. Җылы көннәр җиткәч юлчылар эшкә керешер дип көтте шәһәрдәшләр, әмма әлегә үзгәрешләр юк. Спрашивают, скребли, говорит, асфальт. Оставили так. Люди у меня спрашивают даже, у дворника. А то им мешает разве? Будут в этом году делать? Нет, спрашивают. Я говорю, я не знаю. Ровно будет, а это крошит бетон. Мы ездим на машинах, здесь вот эта дорога вниз спускается, и вот здесь дорога, у нас очень плохие дороги. Так что хотелось бы, чтобы отремонтировали. Нам же обещали в этом году, что здесь будут ремонтировать. Так что мы надеемся. Узган ел 6-нчы комплекста күп эшләр башкарылган, юллар тигезләнде, киңәйде, җәяүлеләр өчен дә уңайлыклар тудырылды. У нас было расширение немножечко дороги, были сделаны парковки, потом сделан тротуар 2 дополнительных, это около дома 6-5 и вдоль школы номер 5. Очень удобный тротуар, потому что там дети ходят, а машина там проезжает, очень удобно. Бордюры очень высокие, это, приличный вид, так скажем, стал, очень хорошо сделали. Понравилось, что была комиссия, проверяли покрытие слой. Где-то были замечания, переделывали. Җирле үзидарә рәисе ремонтка июньдә керешәчәкләр дип аңлатты. Әлегә юлчылар дөнья чемпионаты алдыннан Казанда эшли. Узган ел ремонт акчалары соңрак күчкән, шуңа төзекләндерү кичектерелгән. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Республикада телләр турындагы федераль закон проекты турында зур фикер алышу бара. Проект буенча туган телләрне һәм республикадагы дәүләт телен укыту программасының мәҗбүри булмаган өлешенә кертү каралган. Шулда туган телне өйрәнү буенча дәресләр даими рәвештә якшәм мәктәпләрендә уза. Шәһәрдә күпсанлы милләт вәкилләре яши. Безнең иҗат төркеме исә Мари халкының туган телне өйрәнү дәресен күреп кайтты. Чаллыда 3000-гә якын мари кешесе яши. Талантлы һәм күтәренке рухлы халык үзенең телен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятен саклый алган. Атна саен якшәмбе мәктәбенә 10-нан артык укучы килә. Алар мари телен, халыкның мәдәниятын, биюләрен өйрәнә. Мне нужен родной язык для того, чтобы мама и папа в семье все разговаривают на марийском языке. И я немножко понимаю на марийском языке, и мне это нравится. Кай чакта дәресләргә 1-2 кеше генә килә. Яларда гаиләләр шәһәрдә генә тормый, шуңа укуга йөрү кыен. Мари җәмгыятендә телне мәктәп программасына кертсәләр, укучылар дәресләрне калдырмас иде диләр. Это было бы даже, наверное, лучше для сохранения и единства культуры. Тем более у нас Татарстан, это многонациональная народность здесь живут. Но обязательно оно, наверное, не будет и никогда этого не сделать. А вот как факультативы можно, включить, либо как кружки, может, после всех занятий что-нибудь. Надо тут постараться, чтобы это сделали. Да, это очень надо для детей, чтобы они знали свою историю родного языка, чтобы знали родной язык. Это нереально, чтобы изучали марийский язык. Только уж в Мариэле, а в Татарстане это можно сделать неплановые кружки в школах. Дәүләт думасында белем бирү турындагы федераль законга үзгәрешләр кертү проекты карала. Бирдә туган телләрне һәм республикадагы дәүләт телен теләк буенча гына өйрәнү күздә тотыла. Шәһәр советы һәм дәүләт советы депутатларының күбесе бу проектны хупламый. Алар Татарстанда рус һәм татар телләре мәктәпләрдә мәҗбүри программага кертелергә тиеш дип саный. Хәзерге вакытта программа кирип мәктәптә теге уку сәгатьләре бирү белән дә әле телебезне
бик саклап кала алмабыз сыман тоела. Чөнки аның дәвамы юк. Шулай бит әйе. Шуңа күрә мин уйлавымча менә шу милли республикаларда Россия күләмендә аларга бу тел белән теге менә бөтен Россия күләмендә шулай булырга тиеш дигән формулировка белән генә эшләргә ярамый. Дәүләт Советы депутатлары һәр халыкта үзенең туган телен мәҗбүри рәвештә өйрәнергә хокуклы дип саный. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. 30 майда Арган залында халыкара балаларны яклау көненә багышланган хәйрия концерты оештырыла. Чарадан алынган керемнәр яр шалының чудо дети дәвалау педагогикасы үзәгенә юланачак. Билет бәясе 1000 сум, аларны Арган залы кассаларына сатып алырга мөмкин. Белешмәләр өчен телефон 540965. Әлеге проектка шәһәр җитәкчелеге, эре оешма һәм предприятие җитәкчеләре ярдәм итә. Чарада шәһәр мэры Наил Мәгдиев катнашачак, тамашачылар каршында Игорь Лерман, камера оркестры һәм яр шалының иң яхшы балалар сәнгать мәктәбе укучылары чыгыш ясый. Изге Рамазан айы дәвам итә, мөселманнар ураза тоталар, игелекле эшләр башкаралар. Уразаның беренче көненнән барлык мәчетләрдә дә җәмәгать намазлары уза, Коръән хәтем ителә, ифтар мәҗлесләре бара. Шәһәр ифтар мәҗлесендә 200-дән артык кеше чакырылы иде. Шалының мөселман активы янына кунакка Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин да килде. Бу чара турында тулырак хәбәрчебез Рима Әхмәтова. Гомум шәһәр ифтар мәҗлесе башлана. Залда Чаллыда ислам динен куәтләүгә хезмәт куючы кешеләр, кунаклар. Аларны Татарстан мөфтие Камил хәзрәт, шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе урынбасар Рамил Халимов, Чаллы мөхтәсибәте җитәкчесе Әлфәс хәзрәт сәламлиләр. Мәҗлес алдында мөселманнар елның мөһим эшләрен, бурычларын барлыйлар. Иң олы казанышларның берсе күптән төзелми яткан җәмигъ мәчетенең салына башлауы. Узган җәй аның җир өсте өлеше төзелеп бетте. Бу җәй эш дәвам итәргә тиеш. Менә авыз ачу вакыты керә. Халык милли ризыклардан авыз итә. Бу токмачлы аш, ат ите, эчпешмәк һәм башкалар. Ураза шул хәтле җиңел бара. Иртәнге сәхәрдән кичкә чаклы эчәсе дә килми, ашысы да килми, намаздан, Коръән укудан башка. Әлхәмдүлилләһ раббил аламин. Сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә: "Ман сама Рамаданан", кем Рамазан аенда ураза тотса, иманан ва ихтисабан, иман белән бергә һәм Раббыбызның мәрхәмәтен өмет иткән хәлдә уразада булса, гуфира лаху ма тaqaddama min замби, аның барча гөнаһлары гафу ителәләр дип әйтә. Иншаллаһ, Гаит көнендә чүпчеста яңа тугандай балалар сыман очрашырга насыйп булсын барыбызга да. Рамазан 14 июнь көнне төгәлләнә. 15-дә барлык мәчетләрдә ураза гаит үтәчәк. Рима Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Иртәгә Рамазан аеның 1-нче көне Чаллыда сәхәр ашау 1 сәгать 1 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 19 сәгать 54 минутта башлана. Якшәмбе көне сәхәр төнге 1дә тәмам булырга тиеш, авыз ачу 19 сәгать 55 минутта. Белгечләр иртән карабудай, дөге, тары ярмасы борчактан пешерелгән боткалар ашарга киңәш итә. Ифтарга исә яшелчә, балыктан диетик, сөтле азыклар ашау файдалы диялар. Ял көннәрендә республикада яшенле яңгыр явачак, җилнең тизлеге урыны белән секундына 18 метрга кадәр җитәчәк. Татарстанда төндә туфракта 1 градуска кадәр кырау көтелә, дип хәбәр итә республиканың гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхитне күзәтү идарәсе. Бүген республикада яшенле яңгыр явачак, җилнең тизлеге урыны белән секундына 20 метрга кадәр җитәчәк. Ял көннәрендә Татарстан территориясендә һава шартлары бозылачак, кайбер районнарда яшенле яңгыр явачак, җилнең тизлеге урыны белән секундына 20 метрга кадәр җитәр дип көтелә. Бу сезгә ишкәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз. Сенсация! В Медиамаркт акция «Возьми 3, оплати 2» на все товары. Смартфоны, телевизоры, ноутбуки, крупная и мелкая бытовая техника. Медиамаркт. По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Ночь науки возвращается в набережные Челны. Мы докажем, что наука — это интересно. Интерактивные площадки, научные опыты, лекции от ведущих профессоров вуза. 14 июня с 18:00 до 22:00. Инженеринговый центр КФУ. 0+.